Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi topşuruların qaraysiz жаңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Тыйма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Федераль һәм республика программалары кысаларында мәдәният учреждениялары төзү һәм яңарту дәвам итә. Соңгы 7 ел эчендә районда 5 клуб һәм күп функциялы үзәк төзелгән. 8 мәдәният йортына капиталь ремонт үткәрелде. Быел чират Тот Бүләр мәдәният йортына җитте. Кылачлы ремонт реконструкция эшләре белән Әлфинур Нагманова танышып кайтты. 1975 елда сафка баскан Тот Бүләр мәдәният йорты халыкка 400 елдан артык хезмәт итте. Быел бинага республика программасы нигезендә капиталь ремонт үткәрелә. Төзекләндерү реконструкция эшләре өчен республика бюджетыннан 8 миллион 900 мең сум акча бүлеп бирелгән. Төзүчеләр эшне түбә алыштырудан башлаган. Ишек тәрәзәләр дә яңартылган, идәнне өр-яңадан тигезләп җәйгәннәр. Штукатур эшләре дә инде беткән диярлек. Без барган көнне төзүчеләр тамаша залының түшәмен эшләп бетереп килә иде. Март айларында түбәсе ябылды. Иске тәрзәләрне алыштырдык инде, яңага пластик тәрзәләргә. Идәннәр залив ителде. Материалда вакытында обеспечить торалар. Материалларга кыттык юк. Бүтән әйбердән сораган әйберне биреп торалар. Зур рәхмәт, начальствога зур рәхмәт. Объектта планда билгеләнгән төзү ремонт эшләренең 80%-тан артыгы башкарылган инде. Тамаша залының идәнен җәясе һәм буяу агарту эшләре генә калып килә. Безнең мәдәният йортыбызга ремонт кирәклеген күргән һәрбер җитәкчеләргә, мәдәният хезмәткәрләребезгә бик зур итеп рәхмәт итәсем килә иң беренче чиратта. Безнең инде быел март аенда ремонт башланды, иң беренче түбәне алыштырдылар. Иң зур эш итеп, аннан соң тәрәзәләр, ишекләр безнең куелды, идәннәрне җәйделәр. Без эшчеләрдән бик нык канәгать. Директор сүзләренә караганда, җирлектә мәдәни чаралар ремонт вакытында да туктап тормаган. Ремонт булган вакытта без яланда үткәрдек, ипподромда булдык, күрше авылларга барып үткәрдек. Менә Алла берсә, клубыбыз ачылуга без театр әзерләргә дип планлаштырып торабыз. Капиталь ремонттан соң мәдәният йортында китапханә, почта бүлекчәсе авыл җирлеге советыда урнашачак. Авыл халкына бер килүдә берничә төрле йомышын башкару өчен мөмкинлек туачак дигән сүз. Әлфинур Нагманова, Динар Нурутдинов, Müslüm телевидениесе. Җәй төзелеш ремонт чоры җирлегебездә дә төзекләндерү ремонт эшләре дәвам итә. Сугышчан һәм хезмәт дану мемориал комплексында ремонт бара. Мәгариф учреждениеләре яңа уку елына әзерләнә. Эш барышы турында алдагы сюжетта. Киләсе елда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтәбез. Шул уңайдан сугышчан һәм хезмәт дану мемориал комплексында төзекләндерү ремонт эшләре бара. Мемориал комплексы эчендә юллар, чәчәк түтәлләре ясала. Сугыштан кайтып вафат булган райондашларыбызның исемлеген яңарту да күздә тотыла. Соңгы көннәрдә район үзәге оешма предприятиеләре вәкилләре катнашында өмәләр оештырыла. Бу инде бигрәк тә безнең беренче чиратта паркыбызны тигезләү, шын мәгънәсендә мемориал комплексын матурлау өчен эшләнә торган эшләрнең берсе. Биредә көн саен өмәләр үткәрелә. Районыбыз оешма предприятиеларында хезмәт куючылар нигездә туфрак тарата. Без соңгы көннәрдә мемориал комплекска кайтарылган балчыкларны тарату, тигезләү белән шөгыльләнәбез. Һәм инде киләчәктә бердәм анда инде газон үлән чәчелүгә әзерлибез. Һәм инде әлбәттә җәй үзенекен итә. Шуңа күрә тузаны бар, нее бар. Һәм менә безнең үзләренә беркетелгән участокларда, объектларда балалар бакчасылары кызлары тузаннардан арындыралар. Бүгенге көннәрдә Müslümебездә җыештыру эшләре алып барыла. Бу җыештыру эшләре алып барылган организация членнарына бик зур рәхмәтебезне белгертәсебез килә. Чиста Müslüm безнең өчен бик күңелле. Бөек Ватан сугышында һәм сугыштан кайтып вафат булган, хәбәрсез югалган якташларыбызның исем-фамилияларын төгәлләштерү бара. Бөек Ватан сугышында катнашучыларның мемориал такталарга кертелгән исемлеге белән Müslüm районының рәсми сайтында танышырга мөмкин. Исемлекләрне төгәлләштерү буенча мәгълүматларыгыз булса 24601 телефоны аша хәбәр итүегез сорала. Мәгариф учреждениеләрдә яңа уку елына әзерләнә. Ял һәм хезмәт лагерына йөрүче балалар мәктәп территориясендә эшли. Кайсылары чүп утый, кайсылары территорияны җыештыра. Гөлләргә су сибедә балалар өстендә. Безнең бара трудовая практика, ул бара 10 көн. Без монда шутнотыбыз, территория җыештырабыз һәм брусчаткаларны чистартабыз. 7 класста укыйм лицейда. Миңа ошо мәктәптә без үзебезнең территорияларны җыештырабыз. Матур булгач, чиста булгач, үзебезгә дә күңелле.
Эшләгәннәре мәктәп өчен булса, өйрәнгәннәре үзләре өчен эшкә өйрәнүдән тыш балаларга каникуллар чорында бер-берсе белән очрашу, аралашу мөмкинлеге дә бит әле бу. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе. Урак башыннан бирле туктамаган яңгырлар игенчеләрне сынау алдында калдырды. Урып җыю эшләрен катлаулы һава шартларында алып бару җитештерү эшчәнлектә ярыйсы ук чагыла. Район буенча бертөкләрнең 13%-ында гына урып җыю эшләре белән кул чишелгән килеш. Игенчеләр бүген түземсезлек белән көннәрнең утырып китүен көтә. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, уҗым культуралары барлык мәйданның 80%-ында җыеп алынды. Туган экографирмасы һәм Исламов крестьян фермер хуҗалыгы көзге культуралар уңышын тулысынча җыеп алды. Район буенча һәр гектардан уртача 38 центнер уңыш чыга. Туган якта гектар биреме тагын да югары 41 центнер тәшкил итә. Бүген инде сабан культуралары да өлгерде. 15 августта көзге чәчү срогы да керә. Авыл хуҗалыгы подразделениелары уҗым культуралары астына кертү өчен үз хисапларына минераль ашлама кайтару белән мәшгуль. Туган як Август Мөслим Намус агрофирмалары, Исламов крестьян фермер хуҗалыгы катлаулы ашлама ташуны төгәлләде. Башка фермерлар да кыр сые кайтаруны тизләтү юнәлешендә эшли. Белгечләр уҗым культураларының һәр гектарына тәэсир итүче матдәдә исәпләгәндә 30 килограммнан да ким булмаган күләмдә минераль ашлама кертергә киңәш итә. Республикада Бердәм Россия сәяси партиясының мобиль кабул итү пунктлары эшли. Партия вәкилләре 6 автобуста үзләренә билгеләнгән зоналарда гражданнарны кабул итә. Партияның мобиль кабул итү төркеме Мөслим районында да булды. Гражданнарны мобиль кабул итүне оештыру максаты республикабызда яшәүчеләрнең сорау тәкъдимнәрен кабул итеп, аларны Татарстан Республикасы Дәүләт Советына сентябрь аенда сайланачак депутатлар корпусына җиткерү. Мобиль кабул итү вакытында райондашларыбыз үзләре теләгән кандидатларга да мөрәҗәгать итә алды. Бу эштә аларга мобиль кабул итү активистлары ярдәм итте. Фәридә апайым, мен бик канәгать буларны килүләренә, бик рәхмәтле буларны килүләренә. Мобиль кабул итү төркеме Мөслим, Метрәй һәм Иске Карамалы авыл җирлекләрендә яшәүчеләрне кабул итте. Күчмә кабул итү пунктына 15 райондашыбыз мөрәҗәгать итте. Алардан 22 наказ кабул ителде. Райондашларыбыз башлыча юллар ремонты, төрле социаль һәм сәламәтлек саклау мәсьәләләре белән мөрәҗәгать иттеләр. Әлеге наказлар барысы да булачак сайлауларда катнашучы кандидатларга җиткереләчәк. Фәридә Гантинова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе. Узган якшәмбедә барча мөселман дөньясы Корбан гаетен зурлап бәйрәм итте. Дин кардәшләребез иртәнге сәгатьләрдә үк Аллаһ йортларына җыелды. Мөслимдә Корбан гаете елдагыча Җәмигъ мәчетендә үтте. Яңгыр сибәләп торуга карамастан, дин кардәшләребез иртүк Җәмигъ мәчетенә җыелды. Гаиләләре белән килүчеләр, балаларын, ныкларын җитәкләгән әби-бабайлар, әти-әниләр дә күп иде. Безнең әбиләр, бабайлар, әтиләр, әниләр, алар бөтенесе дә мөселман кануннарына туры килерлек итеп яшәделәр. Һәм мин хәтерлим әле ул Корбан бәйрәме безнең авылда шулай ук зур бәйрәм итеп үткәрелә иде. Менә хәзер дә ул традициялар яңарды. Субханаллах, менә үзебез дә Корбан бәйрәменә килдек. Икенче ел мәчеткә йөрим, анда сүрәләр өйрәнәбез, дугалар өйрәнәбез. Бүген иртә торып Корбан гаетенә килдем. Җәмигъ мәчете имам хатибы Фәрид хәзрәт Аитов гает вәгазы сөйләде. Корбан гаетенең кыскача тарихын бәян итте. Мөслимләргә Татарстан Җумһурияте мөселманнары дини нәзарәте рәисе Камил хәзрәт Самигуллинның бәйрәм котлауларын ирештерде. Вакыт керүгә дин кардәшләребез тыгыз саф булып гает намазы укыды. Аллаһны зурлап тәкбир әйтте. Мәчеттән чыгуга камыр ризыклары белән чәй табаны әзерләнгән иде. Шунда ук балаларга тәм-том тутырылган күчтәнәч пакетлары белән сәүдә дә оештырылды. Аллаһ Тәгалә кием биргән шушы кадәр зур бәйрәмнәр. Элек булар булса, без дин юлларына үткәндә бу көнгә җитмәсек, авыр көннәр күрдек. Хәзер бу безнең һич кайда да юк. Дисәм дә була, бу безнең мөселманнар беренче тапкыр әсәр. Карагыз, менә шушы кадәр мәчетләребез, тормышларыбыз, район башлыкларыбыз кемнәр? Сеңлем. Рәхмәтләребезне әйтик һәммәсенә. Гаит уңаеннан төштән соң яшьлек спорт комплексында зур бәйрәм оештырылды. Дин кардәшләребез гаиләләре белән килеп, күп төрле бәйге уеннарда катнашты. Җиңүчеләргә бүләкләр дә мулдан әзерләнгән иде. Балалар бушлай батутта сикерде, атка атланып йөрде, күчтәнәч итеп өләшенгән татлы мамыктан авыз итте. Солдат кухнисында пешерелгән карабыдай боткасы да һәркемнең күңеленә хуш килде.
Әлфинур Нугманова, Динар Нурутдинов, Муслим телевидениесе. Тагын бер бәйрәм августның 2 шимбәсендә физкультурачылар көне билгеләп үтелә. Районыбызның спортчы егетләре бәйрәмне тантаналы шартларда билгеләп үтте. Мөслимдә спорт белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр күп. Универсаль спорт залы эшли, тагын бер бассейн төзелеп килә, чаңгы базасын төзү планлаштырыла. Ат спорты мәктәбе сафка басты. Мәктәп территорияларында футбол, баскетбол мәйданчыклары булдырылды. Спорт белән шөгыльләнү өчен теләк кенә кирәк. Балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбендә 11 юнәлештә 500 ләп бала шөгыльләнә. Алар арасында республика, Россия күләм бәйгеләрдә үзләрен күрсәткәннәре бар. Алай гынамы соң, Мөслим егетләре бүгін Татарстан, Россия җыелма командалары составында шөгыльләнә. Арабызда Европа чемпионнары үсә. Тренерлар, балалар белән, уллар белән эшлиләр, шөгыльләнәләр. Анда бадминтон, өстәл теннисы, көрәш, кул көрәштерүләр, ниләр, армрейсинглар, бөтенесе дә үз вакытында түгел эшләп килделәр. Европа, Россия чемпионнарын тәрбияләүче тренерлар нәтиҗәле хезмәтләре өчен бүләкләр дә алды. Балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе методисты Гөлназ Гыйздуллина, тренер Ларис Бариев һәм спорт мәктәбе директоры Илшат Фазлыев Татарстан Республикасы спорт министрлыгының рәхмәтенә лаек булдылар. Тренерлар Илдар Мадьяров һәм Илназ Кашапов Татарстан Республикасы физик культура һәм спорт отличнигы билгесенә ия булды. Спорт һәм мәдәни чаралар дирекциясе җитәкчесе Марат Бәйерханов һәм дирекция хезмәткәре Рузали Санаев район башлыгының рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Һәрбер юнәлештә сезнең бик матур күрсәткечләре бар, бик матур эшләрегез бар. Шуңа күрә мин ихлас белән шушы бәйрәм белән сезне тәбриклисем килә. Без сезнең хезмәтне күрәбез. Аллаһка шөкер, балалар булган тырышып түгәрәкләргә йөрик. Һәм инде республика күләмендә түгел, инде Россия күләм бүген җиңүләрне алып кайту, Россия күләмендә түгел, инде бүген Европа уровеньда катнашу. Мин сезне хөрмәт итеп, ихлас белән шушы бәйрәм белән тәбриклисем килә. Барыгызга саулык, сәламәтлек телисем килә. Киләчәктә үзегезнең укучыларыгызның куанычын күреп, матур итеп эшләгән эшегездә, үзегезнең эшләгән эшегездә утырткан агачыгызның җимешен татып, матур итеп сезгә яшәргә насыйп булсын. Район башлыгына Татарстан Республикасы Армрейсинг Федерациясе президентының рәхмәт хаты тапшырылды. Хезмәт юлының берлешен яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлегендә үткән район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов та спортчыларга тәбрикләүләрен җиткерде. Мәгариф бүлегендә эшләгәндә бөтен мәктәпләр белән, бөтен авыллар белән танышып чыккан, һәм инде спорт бүлегендә эшләгәндә, сезнең белән бергә эшләгәндә, инде шуннан да иң актив егетләр, иң актив кызлар белән танышырга туры килде. Һәм тормыш тәҗрибәсендә иң зур роль уйнаган отделлар дип әйтергә кирәк шушы ике отделны. Шуңа да инде сез шушында эшләвегез белән бик бәхетле, чөнки һәр вакытта да яңа кешеләр белән очрашасыз. Бик сәламәт булган һәм инде үзләренең зур максатлар куйган егетләр, кызлар белән эшлисез. Үзебезнең тренерларны, укытучыларны, методистларны бик нык хөрмәт итәбез һәм инде аларга саулык, сәламәтлек телисе килә. Иң беренчедән зур уңышлар телисе килә. Һәм инде шул уңышларга бергәләшеп матур итеп сөенеп яшәргә язсын инде. Һәм Мөслим данын бөтен Татарстан, Россия күләм күтәрергә язсын дип. Тәбрикләү тантанасы район үтешәннәренең дәртле җырлары белән үрлеп барды. Римма Авзалова, Динар Нурутдинов, Муслим телевидениесе. Спортчы егетләр балаларны гына түгел, урта һәм өлкән буынны да сәламәт яшәү рәвешен алып барырга чакыра. Спорт ярышларыннан тыш районыбызда башка кызыклы чаралар да оештырыла. Шуларның берсе Су өсте Одиссеясы турында Фәридә Гайнетдинова репортажы. Туризмның үстерүгә багышланган Су өсте Одиссеясы дип исемләнгән чараны масса күләм мәдәни һәм спорт чаралары дирекциясе үткәрде. Су өстендәге сәяхәтне Марат Бәйерханов җитәкләде. Дирекция хезмәткәре Рузали Санаев төрле бәйгеләр үткәрде. Чараны ачып муниципаль район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов сәламләде. Сәяхәттә Мөслим, Сарман районнары, Иске Вәрәш авылы һәм Казаннан кайткан якташларыбызның җыелма командалары составында 20дән артык кеше катнашты. Bizim komandada 6 kişi keldik. Алар һәрбер райондан, Нурлат районы бар, Шаллы ягыннан, Шаллы бистәсеннән, Сарман бистәсеннән, Җәйл бистәсеннән. Команда как бы обширны, бөтен Татарстанның ниләреннән, һәрбер үзәгеннән дияргә була. Һәрберсенең позитивна ни инде, хәзер киткәндә инде күрәсез. Һәм дә инде шулайрак. Казаннан кайткан якташыбыз Давыт Баһаветдинов әти-әниләре һәм әби бабаларының туган ягын тагын да якыннанрак өйрәнү өчен яңа мөмкинлек ачылуын әйтте.
Біздің авылда мына шундай поверье бар, нишләп ул иске Варяж деген авыл. В 17 веке варяги, когда справлялись по ику, они основали эту деревню. Біздің авыл, он древний авыл, муслимда. И айталар, что вот именно иске Варяжтан началось расселение Муслюмовского района. И біз мына, как наши предки, хотим шулай сплавиться, как варяги, по реке Ик. Hər bir komanda şarağa öz əzəlləgən sal bilən kildi. Onlar səyahətə Məllətamaq alı yanındağı Iq yılğası salınğan köprü yanından qozğaldı. Komandalar 2 tövlük boyu 43 kilometr yol ötüb səyahətlərin Minzəli rayonunun Bikboy oğlu yanında tamamladı. Səyahət yumğaqları boyunca türlü nominatsiyalarda jеңүчеләр bilgiləndi. Ən yaxşı hazırlıqlı isminə Cəlil həm Sorman rayonlarının Çernoya Jimşuzna jeyilmə komandası layiq buldu. Ən şəp komanda ismi İski Varaş avılı həm Qazandan qayıtqan yurttaşlarımızın Letushi Galandisına verildi. Niyaz Muhammedcanov жетәкләгән Масса күләм мәдәни һәм спорт чаралары дирекциясе командасы иң кызыклы команда исемен алды. Барлык командаларга дирекциянең грамоталары һәм истәлекле бүләкләре тапшырылды. Фәридә Ганкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә хәрби патриотик тәрбиягә зур игътибар бирелә. Төрле гаскәрләрнең бәйрәмнәре дә шул максаттан билгеләп үтелә. Һава десанты гаскәрләре бәйрәменнән Раушан Нигъмәтуллин репортажы. Десантчылар Җомга көнне район үзәгендә Мөслим гаскәрендә хөрмәтләнде. Элеккеге солдатлар район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, районның иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов, Россиянең атказанган очучысы отставкадагы полковник Рашид Шафиков тәбрикләде. Киләсе елларда да күп еллар әле туктамыйча сездән соң килгән поколенияларда шулай уздырыгыз. Ул жылга бер тапкыр бер-берегез белән дусларыгыз белән очрашу. Киләчәктә дә шундай мотор, бердәм булыгыз, гаиләләрегез имин булсын, бердәм булып, бер-берегезнең кадерен булып, белеп яшәргә язсын. Мөслимдәге десантчыларның район берләшмәсен Эдуард Хасанов җитәкләй. Ул да десантчыларны бәйрәм белән тәбрикләде. Еще больше наших пацанов, которые там служат, где Ульяновск, где Самаре, где еще где-то, чтобы их встретить достойно. И с ними в этом строю пополнение наших рядах отметить 2 августа. Традиция буларак, десантчылар сугышчан һәм хезмәт данлы мемориаль комплексында мәңгелек ут янына веноклар салдылар. Хәрби хезмәттә вафат булганнарны, хезмәттән кайтып үлүчеләрне 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Мөслимдә бу көнне ВДВ элемнәреннән җилфердәтеп йөргән машиналар бихисап иде. 6 ел рәттән җирлегебездә зурлап билгеләп үтелгән бу бәйрәмдә истәлеккә фото төштеләр, хатирәләрне дә барладылар. Соңыннан десантчылар бәйрәме табигать кочагында дәвам итте. Раушан Нигъмәтуллин, Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Киләсе елда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын билгеләп үтәбез. Бүген җирлегебездә 7 сугыш ветераны яши, шуларның берсе Каддус Хафизов турында. Коллегаларыбыз әзерләгән сюжет. Бүгенгесе көндә картаюның ни икәнен белми ул. Әйе, сүзебез Яңа Сәет авылындагы мөркешрүче Каддус Хафизов турында булыр. Аңа инде бүген 95 яшь, сугыш башланганда 17 яшь була. Хәбәрне нык авыр кабул иттем. Ачысын да, төшесен дә туярга туры килде дип искә ала ветеран. Или парсы үткәсе шунда ралим булып тегә җанасы ойтырды килде. Или парсы үткәсе сулук бара күп. Ралим булып шунда мен аны ойтырды. Әле генә 17 яшен тутырган Кутуз Украина җиренә фронтка озатыла. Озак торырга туры килми, аягым җәрәхәтләнеп өйгә кайттым ди ул. Сугышчылар аны берәү дә җиңел кабул итмәй. Soğuştan da oğlanın peyverse, bir lida kolmay, içeride kalmay, gençler gitti, mesela kartları, rakları oğulda kala, onlar dınca götürge, bütün gençlerge oğulda kalıyor. Ben bugün soğuştuksa, min işini her şey yaparım. Emine senin gibi gitlerge kala dedi. Үз авылына кайтып, юлында мәхәббәтен очрата. Узак еллар иңгә иң куеп, бер-берсенә терәк булып яшиләр. Бүгенгесе көндә дә 6 елдан артык тормыш иптәше белән гомер кичерәләр алар. Кутуз абый бирешергә җыенмый, ул бүген дә безне капка төбенә чыгып озатып калды. 50 еллар тыныч булсын ди ул. Фәридә Ганкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимләр һәм районыбыз кунаклары өчен файдалы яңалык. Мегафон, Билайн, МТС һәм Литай кәрәзле телефон салоннары актив ял өчен зур һәм файдалы призлар уйната. Клиентлар арасында уйнатылучы палатка, җәелмәгән әфи, өстәл, поход сумкасы, рюкзак һәм башка төр бүләкләр уйнатыла. Иң төп бүләк велосипед. Шул хакта алдагы сюжетта. Мөслимлеләр һәм районыбыз кунаклары өчен файдалы яңалык.
Мегафон, Билайн, МТС һәм Литай кәрәзле элемтә салоннары актив ял өчен зур һәм файдалы призлар уйната. Клиентлар арасында палатка, җәелмә кәнәфи, өстәл, поход сумкасы, рюкзак һәм башка төр бүләкләр уйнатыла. Ә иң төп бүләк велосипед. Килегез, кәрәзле элемтә операторларына кушылыгыз. Файдалы шартларда цифрлы техника сатып алыгыз һәм акцияга кушылыгыз. Күбрәк товар сатып алган сайын приз оту мөмкинлеге дә зуррак. Мегафон, Билайн, МТС һәм Литай салоннары югары сервис үрнәге булып тора. Белгечләр сезгә файдалы тариф сайларга, күңелегезгә хуш килүче товар сатып алырга ярдәм итәчәк. Бу МТС салонының эшләвенә мин бик канәгать. Кызлар да әйбәт эшлиләр, бөтен тарифларны, бөтен акцияларны аңлаталар. Миңа калса, мына Мегафон операторлары бик канәгать, алар халыкны шул чаклы итеп мөлаем итеп каршылаалар, менә сатып калалар. Салоннар бары тик югары сыйфатлы цифрлы техника гына тәкъдим итә һәм аларга 1 ел гарантия билгели. Моннан тыш киңәйтелгән гарантиядан файдалану һәм аны 3 елга кадәр озайту мөмкинлеге дә бар. Сезне Мөслим авылы Пушкин урамы 50-нче йорт адресы буенча урнашкан МТС һәм Мегафон элемтә салоннарында, Тукай урамы 56-нчы йорт адресы буенча Билайн, Пушкин урамы 30-нчы йорт адресы буенча урнашкан Феникс сәүдә үзәге бинасының 1-нче катындагы Литай элемтә салоннарында көтеп калабыз. Бүгенге шулар, мин Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Екі 2019 елның 8 сентябрі 6 шақырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар. Татарстанда яшәүче һәр кемнең тавышы мөһим. Минем Татарстан, минем тавыш. Ярко-красные пятна на коже, изменение пигментных пятен, рост родинок, злоупотребление солнечным загаром и солярием, курением и алкоголем. Второй кожи у вас не будет. Обратитесь к врачу и пройдите диспансеризацию. Рак кожи – это диагноз, а не приговор. 2019 елның 8 сентябрендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар була. Теркәлү урыныннан тыш хәзер булу урыны буенча да тавыш бирергә мөмкин. Моның өчен гариза язарга һәм үзегезгә уңайлы сайлау участогын сайларга кирәк. 24 июльдән 4 сентябрьгә кадәр гаризаны теләсә кайсы территориаль сайлау комиссиясына, күп функцияле үзәккә яки дәүләт хезмәтләре сайтына бирергә мөмкин. Ә 28 августтан гаризаны теләсә кайсы участок сайлау комиссиясендә кабул итәләр. Өлгермәдегезме? 5 сентябрьдән 7-сенә кадәр теркәлү урыны буенча участок сайлау комиссиясендә махсус гариза тутыра аласыз. Тулырак мәгълүмат 8-800-77-2019 телефон аша яки Татарстан үзәк сайлау комиссиясе сайтында. Кайда сайларга икәнен сайлап ал. Давай, шеф. На рейсе 10-137 в самолете заложена бомба. Просим всех покинуть самолет через переднюю дверь. У меня самолет. 8 сентябрьдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советына депутатлар сайланачак. Сайлау кампаниясын әзерләүне һәм үткәрүне республика сайлау комиссияләренә кергән 21 меңнән артык кеше тәэмин итә. Алар барысы да инновацияле мобиль технологиялар кулланылган профессиональ укуларны уңышлы үттеләр. Сайлаулар Россия территориясендә гамәлдә булган сайлау стандартларына ярашлы итеп оештырылачак. Участок сайлау комиссияләренең барлык беркетмәләре QR-код кулланып бастырыла. Иң эре участокларда сайлау бюллетеннәрен эшкәртү комплекслары һәм электрон тавыш бирү комплекслары урнаштырылачак. Тавыш бирү көнендә участок сайлау комиссиясе әгъзалары сайлау гамәлләрен видео теркәүне оештыра алачак. Территориаль сайлау комиссиясе бүлмәләрендә видеокамералар эшләячәк.
Барлык участокларда җәмәгать күзәтүчеләре, партияләрдән күзәтүчеләр һәм кандидатлар эше өчен, шулай ук масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре өчен шартлар тудырылачак. Республика Дәүләт Советына депутатлар сайлауларны әзерләү һәм үткәрү буенча каралган чаралар һәр татарстанлының сайлау хокукын гамәлгә ашыруны тәэмин итә. Минем Татарстан, минем тавыш. Тату гомер кичереп өлкәнәйгәч тә бер-берсенең күзенә генә карап торучы, һәр эшне киңәшләшеп башкаручы парлардан Илаһи Нур Бөркелә кебек. Яңа Карамал авылында яшәүче Әлфинә һәм Тимерхан Асылгәрәевләр нәкъ шундый соклангыч бар. Үрнәк гаилә буларак авыл җирлегендә үткәрелгән бәйрәм кичәләрдә аларның урыннары гел түрдә. 7-нче классны бетергәч, колхоз эшенә тартылдык инде. Аттакта булды. Бабаем нәрсә эшләсә, шуны эшләргә тырыштым. Мин малда караштым. Умартаны бергә караган булабыз инде. Бергә карайбыз умартаны. Барсына да бергә инде. Икебез. Булар инде пишен шапсакта. Пишен шапсакта, пишен дә шаптык. Барсы да утын да кистек. Барышны да. Иң авыр эшләр бергә булды инде. Бабай үзе колхоз умартасында каралда булды шунда, аны умартасы да булды. Колхоздагында да үзендә дә тотты инде. Малай, аны бөтен кеше дә асрый алмады бу хатта, аны кеше тота алмады. Тимерхан абый мәктәптә укыганда колхозда хезмәт куя. 14 яше тулган карусыз малайга Куйбышев исемендә колхозның тай көтүен ышанып тапшыралар. Соңыннан шушы хуҗалыкта озак еллар механизатор һәм бригадир булып эшли ул. Элек умарталар күп эшет багана булды. Ул әкренләп кенә кирде ул теге. Менә рам Хәзерге умарта дигән шуңак. Алар төрлесе ясады, алар бер стандарттагына түгел инде. Барыбер дә үзләре ясады инде. Умартаны караган шагынаттан шарак карага кирәк инде. Аны пранзардан китерсәң үзеңне шага башлый, үзең чиста булсаң, мин үзем менә кулга киеп караган юк. Менә минем өнекәш бар анда. Ул рәтле битлектә кимәй. Yapmay. Hatta җайлап карый уланы. Тимерхан абый умарталар тота. Бүген иртәгә 80 яшен тутыручы райондашыбыз аларны яшь бала карагандай тәрбияли. Кешеләр инде, әле буларны ул салып, ул шагарасылар бар хәзер. Алар тымын шагаргач, асларын, миләр рамнарын югына ашарына бирдем. Як ашрамнар калдырганым. Ул әле пока. Тагына хәзер буны караштырып тора кирәк инде әлбәттә. Чыгарып куйдым да эшбетте түгел. Әлфинә Павла Тимерхан абый 4 бала үстергәннәр. Аларның бүген барысы да гаиләле, үз юлларын тапкан кешеләр. Әлфинә кул эшләренә мөкибән. Урындык, урын җир япмалары, җептән чәчәкләр бәйли. Фамираннан чәчәкләр ясый. Аның кул эшләрен күргәзмәләргә дә бик еш алалар. Әлфинә апаның тере чәчәктән һич аерылмаган гөлләре бөтен өйгә ямь бирә, җылылык тарата. Эштән шилтәрләр бәйләп, бәйләмнәр бәйләп үскәч авыр булмады. Бер күршедән күреп чыктым да бер кыз өйрәткәнен. Чыктым да бәйләп карадым, бәйләп караганым чыкты. Бер дигән булып чыкты. Шуны бәйләдем. Хәзер менә мин карап берәсенекеннән менә мәсәлән менә Филидәдән карап чыккан, урындыкка куйганнар да инде. Чыктым, бәйләп карадым. Кул белгәч инде барбер аңлашыла бит инде. Күңелгә тыныч рәхәтләнеп утырасың. Бер хәсрәт тә кермәй башка, бер шөгыль рәхәт белән. Кул эшенә утырсаң җаглый була. Яңа Карамал авылында гомер итүче Әлфинә һәм Тимерхан Асылгәрәевләрнең тормышка булган мәхәббәтләренә, һәр таңны сөенеп каршы алуларына, һәр чак хәрәкәттә булуларына сокланып кайттык. Мондый гаиләләр күбрәк булсын иде.